Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Адилия Бірханова. Татарстанда тарихта біз ізлі-біз фестивалі башланды. Мәртәбәлі шараны республиканың архив эше буенча дәүләт комитеты оештыра. Катнашучылар жюри хөкеменә нәселнең шәҗәрә агачларын буыннан буынга тапшырылып килүче ядкәрләрен тәкъдим итә. Бәйгенең район этабында 3 гаилә үзенең нәселе белән таныштырырга өлгерде дә инде. Толырак киләсе видео язмада. Тарихта біз ізлі-біз фестиваленің район этабы бара. Комиссия игътибарына бәйгедә катнашучы 3 гаилә күргәзмә тәкъдим итә. Биредә аларның буыннан буынга тапшырылып килүче кадерле ядкәрләре, нәсел агачлары, аларның гаиләсенә генә хас кул эшләре белән танышырга мөмкин. Шулай ук жюрины әби-бабайлар рецепты буенча пешерелгән ризык белән дә сыйладылар. Интересно. Республика бәйгесенең район этабында 3 гаилә чыгыш ясады. Конкурсның беренче өлешендә үз гаиләләренең милли ризыгын, нәсел шәҗәрәсен тәкъдим итсәләр, икенче этап сәхнәдә дәвам итте. Һәр гаилә үз нәселенең килеп чыгышын риваятләргә нигезләнеп сәхнәләштерергә тиеш иде. Мөхәсимовлар гаиләсе татар һәм керәшеннәрнең туганлашып яшәвен күрсәтте. Инковлар чуаш милләте гореф-гадәтләрен чагылдырып, туган телләрен күтәреп яшәүче гаиләләрнең берсе. Сальниковлар үз династияләрендә педагог булып хезмәт куйган әби-бабалары белән горурлануларын белдерделәр. Алар нәселенең гомуми педагогик стажы 220 елга якын. Бәйге нәтиҗәләре буенча 3нче урында Сальниковлар гаиләсе, 2нчедә Мөхәсимовлар калды, 1нче урынны Инковлар яулады. Алар районданын апрель айында төбәк этабында янәдән яклаячак. Адилия Бірханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Гулькин мәктәбе районда чуаш телен өйрәнүче бердән-бер белем йорты. Биредә узган атнада халыкара туган телләр көнен билгеләп үттеләр. Чарада Татарстан чуаш милли мәдәни автономиясе вәкилләре дә катнашты. Чуаш телендә җырлыйлар, укыйлар, аралашалар. 4 елдан артык Гулькин мәктәбе укучылары чуаш телен өйрәнә. Хәзер исә бергәләп халыкара туган тел көнен билгелиләр. Чарада республиканың чуаш милли мәдәни автономиясе вәкилләре дә катнашты. Укучылар кунакларга ачык дәрес күрсәтте. Ку илемле пакша. Ку илемле пакша. Изучают язык с удовольствием. Для них это видно, что довольно-таки интересно, такой интерес неподдельный. И, может быть, даже где-то местами необычным. 9 еллык мәктәптә 18 укучы белем ала. Алар арасында татар, рус, керәшеннәре бар. Әмма һәр кайсы чуаш телен зур кызыксыну һәм ихтирам белән өйрәнә. Әти-әниләр соравы буенча 21 елдан укыту программасына чуаш теле дәресләре кертелә. Башлангыч сыйныф укучылары өчен атнага 3 тапкыр укытылса, өлкәнрәкләре исә чуаш фольклорын өйрәнә. Я дома разговариваю с бабушкой, также с мамой, а также с папой и также с дедушкой. Мне очень нравится с ними разговаривать на чувашском языке, и они со мной. У меня бабушка с дедушкой разговаривают на чувашском языке. И я уже тоже изучаю чувашский язык 3 года, и уже могу понимать их и разговаривать с ними. И я считаю, что нужно знать свой родной язык, оберегать его, для того, чтобы он дальше процветал. Мәктәптә шулай ук чуаш халкының мәдәнияты, гореф-гадәтләрен өйрәнүгә дә зур игътибар бирелә. Авылның 10 елдан артык тарихы булган Палан фольклор ансамбле яшь буынга үрнәк. Я хочу, чтобы вот здесь вот эти очаги не потухли. Предки наши, чтобы радовались. Чтобы молодежь приехала подольше. Может, приедут вот так. Дети появятся, чтоб старики жили, радовались со своими детьми, внуками, как раньше. Бар күңелен биреп, телне, гореф-гадәтләрне өйрәнүчеләр булганда, Гулькин кебек кечкенә авыллар да югалмас дип ышанабыз. Адилия Бірханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Узган ялларда район янгын күзәтчелеге хезмәте 3 чакыру буенча урынга чыккан. 25 февральдә 10 сәгать 40 минутта 88-нче янгын сүндерү бүлегенә Суык Чишмә авылында янгын чыгу турында хәбәр килеп ирешә. Биредә шәхси хуҗалыкта мунча яна. Тәне 1-нче, 2-нче дәрәҗәдә пешкән ир-атны тиз арада дәваханәгә озаталар. 26 февраль иртәсендә Буракиртә авылында җиңел автомобиль яна. Сәвәләйдә исә мунчада ут чыгу турында хәбәр алына. Янгыннарның ни сәбәпле чыгуын ачыклау өчен тикшерү эшләре бара.
23 февральда Зейде карате Кикусинкай буенча Татарстан Республикасы біріншілігі ярышлары өтті. Анда 310 спортчы катнашты. Ул Идел буе федераль округы һәм Россия біріншілігі ярышларына сойлап алу турыда булды. Зей районынданын Алексей һәм Владимир Ревин шәкертләре яклады. Турнир хакында киләсе сюжетта. Зейде карате Кикусинкай буенча Татарстан біріншілігі узды. Ярышларга республиканың төрле шәһәр районнарыннан 300дән артык яшь спортчы үз көчен сынарга килгән. Мәртәбәле спорт чарасын ачу тантанасында катнашучыларны башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галеев сәламләде. Действительно, сегодня на нашей гостеприимной земле приехало 310 участников из 9 муниципальных районов нашей республики. И то, что сегодня на параде участвуют все абсолютно воспитанники, все участники, это говорит о том, что движение карате Кикусинкай это не только очень правильный с точки зрения патриотического воспитания вид спорта, но он и прививает дисциплину, порядок. И, конечно же, ребята, это все вам пригодится в жизни. Кечкенә кызларның келәмгә чыгып карате хәрәкәтләре күрсәтүен тамашачы тын алмыйча карады. Спортчылар югары техник алымнар күрсәтеп һәр кайсы җиңүгә омтылды. Әлеге ярышларда җиңү спортчыларга Россия беренчелегендә катнашу мөмкинлеге бирә. Отбирается сборная республики для участия в дальнейшем в Приволжском федеральном округе, первенстве Приволжского федерального округа и первенстве России. Приволжский федеральный округ будет уже достаточно быстро, через 3 недели в городе Казани, и первенство России в городе Санкт-Петербурге. 4 призеров попадает напрямую на первенство Приволжского федерального округа. Зейданын әтиле улы Владимир һәм Алексей Ревиннар кул астында шөгыльләнүчеләр яклады. Ревиннар шәкерте Даниил Павлов карате белән 7 яшеннән шөгыльләнә. Спортның бу төрендә тәҗрибәсе зур, җиңүләре дә күп. Карате Кикусинкай я занимаюсь около 11 лет. Спорт в первую очередь мне дал здоровье, крепкую силу воли. За 11 лет у меня немало успехов в спорте. Каратешылар югары техник алымнар күрсәтеп турнир җиңүчеләре һәм призерлары булдылар. Зей спортчыларына исә тиңнәр булмады. Алар беренче урынны яулады. Одилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Ел сайын Яктыкүл мәктәбендә укучылар арасында биатлон ярышлары уздырыла. Узышлар авылның хөрмәтле кешесе Бөек Ватан сугышы ветераны Никита Осипов истәлегенә оештырыла. Быел да Зей районы мәктәпләреннән 13 команда җитезлектә көч сынашты. Ватанны саклаучылар көне алдыннан уздырылучы Бөек Ватан сугышы ветераны Никита Осипов истәлегенә ярышлар Яктыкүл мәктәбендә батырлык дәресе белән башланды. Спорт чарасы Мәгариф идарәсе һәм ДАСАФ оешмасы белән берлектә оештырыла. Ярышларны тантаналы ачу чарасында ветеранның улы Валерий Осипов та чыгыш ясады. Ул укучыларны үз илләренең патриотлары булып үсәргә чакырды. Бүген укучыларны яхшы кәеф, җиңүгә омтылу кебек хисләр берләштерде. Район мәктәпләреннән җыелган 13 команда чаңгы юлларына басты. Түбәнбиш укучылары укуда да, спортта да сынатмый. Руфина Камалова чаңгыда шуарга яратам, бүгенге ярышлардан да җиңү белән кайтасым килә ди. Чаңгыда яратам инде шуарга мин. Менә 2нче ел шуар инде. Килдек монда команда белән. Ярыш иң башта командалар арасында эстафета формасында барды. Кызлар, егетләр чаңгыда километр ярым араны йөгерергә һәм 5 тапкыр мишеньгә атарга тиеш булдылар. Мауктыргыч ярышларның нәтиҗәләре дә билгеле. Командалар арасында шәһәр мәктәпләреннән 7нче мәктәп 1нче урын, 6нчы мәктәп 2нче, 4нче мәктәп 3нче урында калды. Авыллардан исә Югары Шипкә мәктәбе 1нче урынны яулады, Чыбыклы һәм Яктыкүл мәктәпләре 2нче урынны бүлеште, Александр Бистәсе мәктәбе укучылары 3нче урынны яуладылар. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Шуның белән бүгенге хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булышам. Исән-имин булыгыз.